Минзәлә Татар дәүләт драма театрын оештыручы, 30 елдан артык аның җитәкчесе булып эшләгән Сабир Өметбаев истәлегенә Олы Кариле авылында бюст ачылды. Адаклы шәхеснең туган авылыннан Искәндәр Гыймалдинов репортажы. Сабир Өметбаев исеменә лаек булган Минзәлә театры Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесенә бюст куеп дан кыла. Артистлар данлыклы шәхесне онытмыйча, туган җирендә бюст ясатып, аны тантаналы рәвештә ачу чарасын үткәрде. Быел 21 елда үтүче барлык чаралар да безнең театрыбызның 85 еллык юбилей кысаларында үтә. Чөнки безнең театрыбыз нигезләнгәнгә быел инде 85 ел, һәм инде без бүген шушы театрга нигез салучы һәм аны 32 елдан артык аның белән җитәкләгән Сабир абый Өметбаевның туган авылында, Камытама Кариле авылында. Гомумән, бу безнең бик матур гына җылы традиция. Ел саен инде без килеп, Сабир абыйның авылында авыл халкы белән очрашып, алар белән аралашып, спектакль куеп, шайтырып бәйрәм итеп китәбез. Һәм инде быел аеруча бик күренекле вакыйга дип саныйм мин. Без инде Сабир абый истәлегенә аның авылында аның исемен йөрткән мәдәният йорты каршында бюст ачабыз. Сабир Өметбаев Минзәлә театрының үстерүгә зур өлеш керткән шәхес. Театр аны онытмый, һәм аның хөрмәтенә ел саен туган авылында спектакль куя. Минзәлә драма театрында бит яңа җитәкче килде. Аның белән сөйләштем дә инде, ул миңа шулай ризалыгын бирде. Эшлибез аны дигән. Менә бик матур эш килеп чыкты инде, эшлибез аны дигән. Менә шул нидән килеп чыкты инде безгә? Минзәлә театрының бюсты. Әле ул безнең районда, авылда беренче бюст. Ул бер кайда юк. Сабир абыйның аның таләпләре икенче иде ул. Безнең спектакль куйганнан соң аерым һәрбер безне алып калып, тагын өстәмә эшләйде ул безгә. Сүзләрне ничек дөрес әйтергә, сәхнәдә ничек яшәргә, ничек басып торырга, ничек тамашачыга җиткәргә, бернинди хилафсыз эшләргә өйрәтте ул безне. Үзегезнең җаныгызны биреп эшләгез, кызганмагыз үзегезне диде. Сез бит халыкка хезмәт итәсез диде. Әгәр дә артистның бер уңышын күрә икән сәхнәдә, ул чын ихластан күз яше белән җырлый торган иде. Әгәр дә инде менә артист ничектер менә бераз артка китү җиткермәсә нидер, аңа борчылайды ул, яңадан ярдәм итә иде, яңадан аны алга барырга ярдәм итә торган кеше иде. Минзәлә театрын оештыруга һәм үстерүгә зур өлеш керткән остазның мирасы кадерләп сакланырга тиеш. Моннан тыш, 2012 елда Минзәлә театры каршында Сабир Өметбаевка бюст һәйкәл куелган иде. Искәндәр Гыймалдинов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.